أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Барлык хәмде-сәна, барлык олуглау фәкать Раббыбыз бер Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгаләгә генә хастыр. Күңел түрләреннән чыккан салават шәрифәләребез пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа салләллаһу галәйһи вә сәлләмгә генә ирешеп торса иде. Шушы мөбарәк изге Шәүвәл айларында, шушы мөбарәк булган мәчет биналарында, шушы мөбарәк булган мәҗлесләргә, никах мәҗлесләренә Раббыбыз Аллаһы Сүбхәнәһү вә Тәгалә үзенең рәхмәтләрен, үзенең бәрәкәтләрен насыйп кылса иде. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, Әссәләмү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ! Барыгызны да шушы мәчет биналарында күрергә шатбыз. Ничек Аллаһы Тәгаләнең йортын, мәчетне хөрмәт итеп килдегез, Аллаһ Тәгалә дә сезнең йортларыгызны хөрмәт кылсын, һәрбер адымнарыгыз өчен әҗер-савапларны насыйп итеп, шулай ук Раббыбыз Аллаһы Тәгаләнең хөрмәтле кунаклары булырга насыйп әйләсен һәрбарчагызга. Хөрмәтле туганнар, татарча барыгыз да яхшы аңлыйсызмы? Аңламаучылар юктыр бит? Яхшы, җәмәгать, минем шуңа да сезгә беренче сорау, сез бит инде никахка җыелдыгыз барыгыз да, әйеме? Никахтамы? Ә нигә кырыгына җыелган кебек күңелсез утырасыз? Матур итеп елмаегыз әле, сөбханалла, монда сиксәннән артык кеше, диделәр җәмәгать, бер-берегезгә карап елмаеп алыгыз. Менә монда безнең бер чибәр апа утыра, исемегез ничек? Зөлфия апа, көлеп, елмаеп утырыгыз әле бөтенегез дә. Зөлфия ападан нур сибеп тора. Сөбханалла, күз тимәсен. Шулай ук җәмәгать барыгыз да матур итеп менә монда кызыл футболка белән бик матур бер бабай утыра. Сөбханалла, карагыз әле нинди матур бабай. Күз тигезмәгез. Менә шулай елмаеп утырабыз, җәмәгать, яме. А то без елмаймагач, Айнур белән Гөлназ да аптырап утыралар, кадер әйтер микән дип. Ә алар ләкин никахта. Бу шатлык мәҗлесе, бу әлхәмделилләһи тәгалә, инде безнең инде күңелнең тынычлык белән әлхәмделилләһи шөкер мәҗлесе. Шуңа тагын шатланып, елмаеп, күңелебездә булган шушы изге теләкләрне, изге хисләрне яшьләр белән бүлешеп утырыйк. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, Алла Субханәһү вә Тәгалә безне бу тормышта шундый рәвештә барлыкка китерде ки, безгә һәрвакытта да бер ярдәм сүзе кирәк, ярдәм кулы кирәк, ярдәм теләге кирәк һәм һәрвакытта да безнең бу тормышны җиңеп чыгарга теләсәк, бер җилкә белән генә җиңеп чыга алмыйбыз. Нинди генә җитез, нинди генә көчле, нинди генә нык итеп үзебезне күрмик, безгә һәрвакытта да кардәшебезнең ярдәме кирәк. Ул да булсын, хәләл безгә ирешкән иребезме, ул да булсын, хәләл булып ирешкән безнең хатыныбызмы, без һәрвакытта да шушы җаныбызның икенче кисәгендә мохтаҗ булып торабыз. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, бәлки ишеткәнегез бардыр, Адәм галәйһиссәлам беренче кеше турында, шулай бит? Бармы? Бар, име? Ишеткәнегез бардыр, кайда Аллаһ Тәгалә ясады? Пропискасын беләсезме аның беренче кайда булган? Әйдәгез әле белеп карагыз әле. Бик дөрес, оҗмахта. Менә мин ничә шушы сорауны бирдем, нигәдер Азнакай турында сөйләргә тырыштылар. Җәмәгать чынбарлыкта да әйе, Адәм галәйһиссәлам Азнакайдан да, атасынан да түгел, ул оҗмахта иде. Аллаһ Тәгалә тарафыннан барлыкка китерелгән. Аллаһы Тәгалә аңа иң матур киемнәр биргән, иң тәмле ризыкларын биргән, иң матур йортларда торырга насыйп әйләгән. Һәм ул шунда тора-тора, рәхәтләнеп, ләззәтләнеп яшәргә тиеш булган. Әмма дә ләкин мужик кешенең күңеле бит инде теге һәр вакытта нәрсә дә җитми бит инде аңа. Шуңа Раббым Аллаһ ди, күңелемә бер әйбер җитми, бер бүләк бир әле миңа, Раббым Аллаһ, дип сораган. Шул вакытта Аллаһ, Кайгырма, мин сиңа шундый бүләкне бирермен, кайсысыннан син бөтенләй риза булып калырсың, дип әйткән. Һәм вакыт та күп үтми, күрсә, ул җәннәттә бер затны ул да булсын, хатын-кыз йөри икән. Син кем, дип сорый. Күргәне юк бит адәмне, хатын-кызның нәрсә икәнен белми. Мин бит синең хатының, ди, Аллаһ мине барлыкка китерде, ди. Адәм галәйһиссәлам бик гаҗәеп сорау бирә, Ә нәрсә соң ул хатын, ди. Шул вакытта Һава анабыз бик матур иттереп җавап кайтара, Кайгырма, хәзер нәрсә икәнен икәүләшеп белербез, дигән. Шулай бит, менә монда җылмая башладылар инде, нәрсәгә таба бара икәнен беләләрдер, шулай бит. Җәмәгать көлке көлке белән, әмма китапта шулай язылган. Һәм вакыт күп тә үтми, Адәм галәйһиссәлам һәм Һава анабыз кулларын күтәреп дога кылалар, шөкер итеп, Раббым Аллаһ, Адәм әйтә, Минем булды матур киемнәрем, тәмле ризыкларым, матур йортларым, әмма дә ләкин хатынны алганча кадәр, хатынны алгачмын, мин үземне аңладым, нинди фәкыйрь булганымны, ди. Чөнки хатын, ул безнең күңелебездә. Шулай ук Хава анабыз да әйтә, безнең бөтен әйберебез булды, әмма дә ләкин ирем белән генә хәләл тормышны күргәч, мин аңладым, иң зур бүләк ул минем хәләл җефетем дип. Шулай ук Айнур, син дә инде бу тормышта крупный бизнесмен була аласың, ленд-крузерларда йөри аласың, өч этажлы домнар сала аласың, ләкин кырыенда шушындый чибәр, акыллы, барлык тарафтан да, әлхәмдүлилләһи шөкер, җитешкән Гөлназ исемле хәләл җефетең булмаса, Братым, син бу тормышта инде мәхрүм каласың күп нәрсәдән. Шуңа да хатыныңның кадерен, дәрәҗәсен белеп, сөеп, яратып, хөрмәт итеп яшәргә инде сиңа Аллаһ насыйп әйләсен. Шулай ук, Гөлназ, син дә бизнесвумен да була аласың, миллион подписчик җыя аласың инстаграмда үзеңә, шулай бит? Бөтен тормышта иң җитез хатын була аласың, ләкин кыенда шушындый чибәр, акыллы, тәртипле, Әгәр тора. Менә шундый чибәр, акыллы, тәртипле, бөтен яктан да җитешкән Айнур исемле хәләл җефетең булмаса, син дә күп нәрсәне бу тормышта югалтасың. Шуңа да иреңнең кадерен белеп, иреңне хөрмәт итеп, һәрвакытта да сөеп, яратып, иң якын кардәш, сердәшләр, туганнар булып яшәргә Аллаһ Тәгалә сезгә насыйп кылсын. Шушы ике җанны Аллаһы Тәгалә ничек миллионлаган кеше арасында сайлап алган. Шушы ике җанны Аллаһы Тәгалә кавыштырырга насыйп әйләгән изге Шәүвәл аенда изге мәчет биналарында һәм бу тиккә генә түгелдер. Монда бер зур һәм бер хикмәтле Аллаһы Тәгаләнең планы бардыр. Шуңа да сез шушы Аллаһ насыйп иткән изге юл белән бер-берегезне яратып, сөеп, ахырына кадәр җиткезеп, ике дөнья бәхетенә ирешеп яшәгез, иншаАллаһ. Әмин. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, никахыбызның бар биш шарты. Беренчесе, яшьләр икесе дә гел мөселман булырга тиеш. Сез инде икегез дә мөселманнар. Ой, син бик дулкынланасың бугай. Ой, ой, кайгырма. Барсы да яхшы була, әлхәмдүлилләһ. Ашату бардыр, бит банкет буладыр. Все булды, ашыйсыз, куркмагыз, тынычланыгыз, я, барыгыз. Опыт булмасын да, булмасын да, никах бер генә була ул. Әйе. Җәмәгать, әйдәгез әле, уйлап карыйк әле, хөрмәтле Айнур һәм Гөлназ, сез бит мөселманнар, үзегезнең мөселманлыкны ничек исбатлыйсыз? Хөрмәтле туганнар, ишеттегезме? Или мин генә ишеттемме? Мөселманмы? Ник монда биш кеше генә шәһадәт китерә? Ишеттегез, мөселманмы? Мөселман. Вот, менә күренеп тора җәмәгать. Менә монысы җәмәгать, ә тегесе өч кешелек квартет. Шулай бит? Җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, шөкер, сүзне бирәбез Гөлназга. Ишеттегезме, җәмәгать, мөселманмы? Мөселман. Юк, әлхәмдүлилләһ. Нигә мин сездән шулай җаваплап сезне сорыйм? Чөнки пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм безгә әйткән, әгәр 40 кеше шәһадәт китерсә бу кешене мөселман дип, ничек Аллаһ бу кешене мөселман икәнлеген кабул итмәсен ди. Ә монда 83 җавап биргән, шулай бит? Ике мәртәбә күбрәк. Шуңа да, җәмәгать, шәһадәт кылыгыз кардәшләрегезнең мөселман икәнлегенә. Сез инде кайберләрегез аптырап калмагыз инде, бу мулла ниндидер догалар әйттереп утыра инде монда, безне җафалап, лә иләһә илляллаһ. Җәмәгать, лә иләһә илляллаһ бу тормышыбызда безнең иң зур дога. Кайбер кешегә ул кечкенә генә булып тоелса да бер, бервакыт Муса пәйгамбәр Аллаһыдан сораган, Раббым Аллаһ миңа шундый бер дога өйрәт әле, ди. Бу доганы бер кеше дә белмәсен. Һәм шушы доганың көче иң көчле булсын. Бүгенге заман телен әйткәндә, супер дога өйрәт әле миңа, дип сораган. Һәм Аллаһ әйткән Мусага, Муса, Лә иләһә илляллаһ дип әйт, бу сүздән дә бөегрәк сүз юк, дигән. Муса аптырап калган. Ничек инде бу бит, бу доганы бөтенесе белә бит, әнә теге бәләкәй малай да белә, әнә теге әби дә белә. Бу дога бит бөтенесенә таныш дигәч, Аллаһы Тәгалә Муса пәйгамбәргә җавап кайтарган. Эй Муса, ди, бел, ди, Лә иләһә илляллаһ кәлимәсен әйткәч, җир белән күкләр арасында булган бөтен нәрсә тетри, ди, куркудан, Аллаһының дәрәҗәсеннән. Шуңа да бу Лә иләһә илляллаһ сүзләре ул җәннәт ачкычлары булып тора. Әлхәмдүлилләһи шөкер, шушы, шушы җәннәт ачкычларын инде тоткансыз, намазларыгызны кыласыз, догаларыгызны кыласыз, Лә иләһә илляллаһ кәлимәсе белән сезнең йортларыгызга Аллаһ Тәгалә бәрәкәтләрен бирсен. Җәннәтләрнең исләрен татып яшәргә насыйп әйләсен, шатлыкта вә бәхеттә булырга насыйп кылсын сезгә. Хөрмәтле туганнар, никахыбызның икенче шарты булып тора, кызны тапшыручы әтисе булырга тиеш дигән. Ул безнең Ислам абый, шулай бит? Ислам абый горурланып тора әле, менә шулай торып, син бит бүген ничек кызны бирәсең, шулай бит? Вот менә горурланып тора. Вот, инде кайберләр аптырыйлар, Ислам абыйның роле нәрсә дип. Ислам абыйның роле иң төп җәмәгать түгел. Чөнки никах бит ул гади телдә әйткәндә акт приема передач, ишеткәнегез бардыр. Моңынчы Ислам абый белән безнең Чибәр апа Гөлназны үстергәннәр, ашатканнар, киендергәннәр, караганнар һәм көннәрдән бер көнне горизонтта безнең Айнур кардәш килеп чыккан. Һәм әйтә, мин ашатам, мин киендерәм, мин карыйм, хәзер мин шушы кыз өстендә хуҗа булып торам, ди. Син бит инде, Айнур, аңлыйсыңдыр, хатынны кочаклап йөртеп булмый бит инде ул никах, шулай бит? Никах ул менә ничек бүген безнең Гөлназ елмая, шушылай шатланып утыра, чибәр, акыллы зат булып утыра, син аны минимум 80 яшькә кадәр шулай сакларга тиеш. Гел җылмаеп, гел шатландырып, гел иң тәмле ризыклар белән татып аны, иң матур киемнәр белән киендереп, 80-гә кадәр карап торырга тиеш. 80-нән соң инде үзегез эш әйттегез, яме? Вот. Шуңа да инде шушындый зур вазыйфа булып тора ул безнең тарафыбызда. Так, Ислам абый, елмаеп куегыз әле әзрәк. Андый кызны бирәсегез килми, ну бирергә кирәк, егет достойный, Аллага шөкер. Җәмәгать, бу инде безнең никахыбызның икенче шарты булды. Өченче шарты, ул да булсын инде мәһәр бүләге. Ягъни инде Гөлназ әйтә, Илдар Айнур мин сиңа кияүгә чыгам инде, болай гына чыгып булмый инде, берәр бүләк тә алып бирергә кирәк инде, ди. Нигә дисәгез, чөнки бәләкәй кыз бит инде ул әти-әнидән Әти, конфет алып бир әле, дип сорый, чупа-чупс алып бир әле, дип сорый. Һәм инде без күңелен күтәрәбез, шушы бүләкләрне алып, соңыннан инде кияүгә чыкканда кияүдән бүләкләр сорый. Соңыннан картайгач инде ул, безнең әбиләр булгач, чибәр әбиләр, үзләренең бабайларыннан бүләкләр сорыйлар. Нигә? Чөнки ир-ат кеше һәрвакытта да күрсәтеп торырга тиеш үзенең достойный муж икәнен. Гел бүләк белән доказывать итеп торырга тиеш. Менә безнең абзыйларга карагыз әле, илленнән узган, чәчләре нинди төстә аларның. Матурмы? Матур ак чәчләр шагыйрь. Нигә дисәгез, менә монда 30 яшьлекләр дә ара башлады бугай инде бер. Нигә дисәгез, чөнки җәмәгать без ир-атлар гомер буе үзебезнең хатыннарыбыз, үзебезнең кызларыбыз, үзләребезнең әниләребез һәм яраткан тещаларыбыз булып, менә шушы матур хатын каршында, хатыннарыбыз каршында аларның күңелләрен күтәреп торырга тиешбез. Һәрвакытта да бүләкләр алып. Теге кипкән чәчәкләр түгел, 9 март көнне. Ә иң матур чәчәкләр, иң тәмле конфетлар, теге распродажа түгел, Пятерочкадагы, яме? Иң матур күлмәкләр, иң кыйммәтле бүләкләр белән күңелләрне күтәреп торырга тиешбез үзебезнең хатыннарыбызның. Чөнки пәйгамбәребез Мөхәммәд салләллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Әгәр син үзеңнең кызыңны үстердең икән иманлы, тәүфикълы рәвештә, бу кыз сине җәннәткә алып керүгә бишара булыр, ди. Пәйгамбәребез икенче хәдисендә әйтә, галәйһиссәлам, нәрсә ди? Кем, ди, үзенең хатынын иман тәүфикъта саклады, тырышты аны диндар булырга, ди, хатынын иманның яртысы булыр, дигән. Һәм инде өченче хәдисне барыгыз да беләсез, әниләр аяклары астында җәннәт ачылырга. Шуңа да безнең хатын-кызлар тарафында безгә ирләргә җәннәт ысуллары бик күп. Шуңа да без аларны үзебезнең бүләкләребез белән аерым шатландырырга тиешбез. Аңлашылды? Әбигә генә түгел, бабайга да Рамазан аенда бүләк була. Ислам абыйга да, яме? Күңелсез утыра, кайвакыт бабайга күңелләр күтәрә кирәк бүләкләрдән. Яхшы. Һәм инде җәмәгать, мәхәр, бүләк никахта ул безнең ким дигәндә шәригать кануннары буенча алтын балдан булса, күп дигәндә Айнур, Илназ синнән инде машина да сорый ала. Стиральный машина турында сөйләмим, Һәм посуда куючы да түгел. Ул инде тәгәрмәчле машина. Квартирда, йортка, теләсә хаҗга алып бар дип тәген, әллә нинди үзенең күңелендә булган фикерләрен сорый ала. Нигә дисәм, чөнки хатын-кызның да яки кулны сузсаң, фантазиясе зур, зур бит инде аның. Кайвакытта вафат булып киткән бабайлардан әбиләр дә сорый башлыйлар. Бирмичә киттең миңа, бабай, дип, шулай бит? Шуңа да без үзебезнең хатыннарның сораган бүләкләрен Тапшырырга тиешбез. Ул безнең бурыч булып тора Коръән буенча. Мин сезне туктатып бетердем инде квартира турында сөйләп, монда сезнең йөзем калкалана дигән исем. Кайгырма, дулкынланма. Хотя синең әле возможностең бар, никах укылганчы хәл тапмайсыз көт куярга, яме? Һәм инде җәмәгать никахыбызның дүртенче шарты булып тора, ике шаһит булырга тиеш ким дигәндә. Монда язылган Салахов Хәлим һәм Аглетдинов Руслан дигән кешеләр. Кайда ул безнең кардәшләр? О, чибәр бабай безнең. Уста чибәр җегет, сөбханалла, күз тимәсен. Җәмәгать, сез инде аптырап калмагыз инде, безне нигә чакырдылар микән монда бөтенебезне? Әле артта бер җегет утыра, күңелсез. Ә менә елмая башлады, Аллага шөкер. Вот, сез инде, җәмәгать, аптырап калмагыз, нигә безне чакырдылар монда? Сез безнең дополнительный шаһитләр һәм шаһидәләр. Һәм мин сезнең бөтенегездән дә матур сорау алачакмын. Ишеттегезме? Күрдегезме? Риза булып калдыгызмы? Сез инде матур иттереп, әнә синхронно әйттегез бит. Ничек җавап кайтарырга тиешсез? Ишеттек, күрдек, риза булып калдык. Һәм елмаеп әйтегез бөтенегез дә, яме, әнә теге күлмәк. Төмәк, кызыл төмәкле бабай кебек, матур итеп шулай итеп әйтеп кирәк. Яхшы җәмәгать һәм никахыгызның бишенче шарты аның дөрес үтәлүе. Мин сорау бирәчәкмен. Сез, Ислам абый, кызыгыз Гөлназны Айнур Якуп улына хәләл җефет, ягъни хатын буларак ризалык белән тапшырдыгызмы? Тапшырдым. Риза булып тапшырдым. Риза булып тапшырдым. Шаһитлар нәрсә дип әйтәсез барыгыз да? Ишеттек, күрдек, риза булып алдык. Теге елмаеп итә әйтәсең, яме? Икенче сорау, сез, Айнур Якуп улы, Гөлназ Ислам кызын үзегезгә хәләл җефет, ягъни хатын буларак кабул итеп алдыгызмы? Кабул итеп алдык. Все, шаһитләр ишеттек, күрдек, риза булып алдык дип әйтәсез. Һәм өченче сорау, сез Гөлназ Ислам кызы Айнур Якуп улына хәләл җефет, ягъни хатын буларак ризалык белән кияүгә чыктыгызмы? Шаһитләргә карап. Шаһитләр, ишеттек, күрдек, риза булып калдык дип әйтәсез. Менә бу җәмәгать безнең бәләкәй генә репетиция булды инде. Шулай бит? Әлхәмдүлилләһ, кабатлап алдык. Хәзер инде җәмәгать менә никахны укыйбыз, иншаллаһ, ләкин никахны укыр алдыннан әйтәсем килә, безнең бәләкәй генә бер шарт үтәлмичә калган. Туктатып торабыз никахыбызны. Нәрсә безнең калган микән? Инде куеп беттек. Бүләк студио, кияүләр белән бүләкләр үзләренә саклыйлар. Бөтен сәләй син чыгарсаң да куркыныч түгел. Так шаһитләргә күрсәт. Хөрмәтле шаһитләр, карагыз. Күрдегезме? Все. Так, әнә син оператор алып күрмәдә, йөгереп килә укып карарга. Все. Все, все, все булды, булды инде. Хәзер матур итеп килсәң дә була инде. Әйе. А? Юк, Сережкасын төнлә мунчадасын кигезерсең. Все, матур итеп, аккурат иттереп. Ай, утта фотографлар күп бит, фотогеничный кирәк бит. Зря что ли фотограф чакырдык. Алу кирәкме? Сине татармаса, бәлешкә белән никахтан соң. Все. Кыз бүләктән риза? Все, яхшы, хәзер никахны укыйбыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله قال النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم النكاح سنة فمن رغب عن سنة رغب عن أمة Сез, Ислам абый, үзегезнең кызыгыз Гөлназны Айнур Якуп улына хәләл җефет, ягъни хатын буларак ризалык белән тапшырдыгызмы? Хөрмәтле шаһитләр, ишеттегез, күрдегез, риза булдыгыз? Хөрмәтле Айнур Якуп улы, сез Гөлназ Ислам кызын үзегезгә хәләл җефет, ягъни хатын буларак кабул итеп алдыгыз? Кабул алдым. Кабул итеп алдым. Кабул, кабул итеп алдым. Хөрмәтле шаһитләр, һәм сез, хөрмәтле Гөлназ Ислам кызы, Айнур Якуп улына хәләл җефет, ягъни хатын буларак ризалык белән кияүгә чыктыгыз. Шаһитләр, хөрмәтле әти-әниләр, ике яктан да сез ризамы? Каршылар юкмы? Җәмәгать шушы матур күркәм ноктада, шушы изге Шәүвәл аенда, шушы изге мәчет бинасында без Айнур белән Гөлназ кардәшебез арасында никах мәҗлесләрен кылдык. Аллаһы Тәгалә шушы ике калебкә, шушы ике җанга бер-берсен яратып, бер-берсен хөрмәт итеп, бер-берсе өчен иң якын кардәш, сердәш, туганнар кебек яшәргә насыйп кылсын. Амин. Коръән укып догасын кылабыз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على العالمين. إلهي أمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Раббым Аллаһ, шушы укылган никахларны кабул әйлә. Айнур белән Гөлназ кардәшебез арасында чын хакыйкый мәхәббәтләрен тудырып, бер-берсен сөеп, бер-берсен яратып, бер-берсе өчен иң ихтирамлы, иң изге мөгамәлә кешеләр булып яшәргә аларга насыйп кылсаң иде. Ошбу гаиләне, я Раббым Аллаһ, изге Лә иләһә илляллаһ, Мухәммәдәр Расулуллаһ кәлимәсендә, я Раббым Аллаһ, син берләштердең. Ошбу гаиләгә иманлы, тәүфыйклы булырга, намаз кылучы, руза тотучы, гел изге эштә йөрүче, гөнаһлардан тыелып яшәүче гаиләләрдән булырга насыйп кылсаң иде. Ошбу гаиләгә чибәр, матур, акыллы булган балалар насыйп кыл. Ошбу гаиләгә, я Раббым Аллаһ, яхшы эшләрендә эшләргә, яхшы йортларында, квартирларында торырга, яхшы машиналарында йөрергә, я Раббым Аллаһ, хәерле, бәрәкәтле, бай, исән-сау, мул тормышларын күреп яшәргә насыйп кылсаң иде. Яхшы дуслар, яхшы иптәшләр, яхшы күршеләр белән, я Рабби Алла, мөгамәләсе кылып кылырга, яшәргә насыйп кылсаң иде. Төрле начар, я Рабби Алла, кешеләрдән, начар бәндәләрдән, золымлы кешеләрдән, хөсетле бәндәләрдән, шайтаннардан, вәсвәсәчеләрдән, я Рабби Аллаһ, бу гаиләне сакла. Бәла-казалардан, афәтләрдән, кайгы вә хәсрәтләрдән ошбу гаиләне ерак тот. Һәм, йа Раббым Аллаһ, сорыйбыз, ике як әти-әниләр, ике як әби-бабайлар, апалар, абыйлар, туган-тумачалар шулай ук туганлашып, бер-берсе белән дус булып, туганнар булып, иң хәерле, иң бәрәкәтле гаилә булып яшәргә бөтенесенә насыйп кылсаң иде. Раббәнә атина фид-дөнья хәсәнә, вә фил-ахирәти хәсәнә, вә кина азәбән-нар, бирахмәтикә йа әрхәмәр-рахимин. Амин. Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Хөрмәтле туганнар, хөрмәтле кардәшләр, сез бит инде үзегез белән күп иттереп бүләкләр алып килгәннәрсез, шулай бит? Мин күрәм инде монда абзыйлар менә утыралар. Постельный комплектлар алып килгән кемдер, шулай бит? Кемдер посуда набор алып килгән, кемдер конвертлар белән акчалар алып килгән яшьләргә, шулай бит? Менә монда матур-матур чибәр әбиләребез утыра, алар пенсия җыеп алып килгәннәр дә, бер-ике, өч айлык, шулай бит? Без беләбез, сезнең пенсияләрне гел күтәреп торалар. Шуңа менә бу матур-матур бүләкләрегезне яшьләргә матур итеп тапшырыгыз. Монысы матур итеп капчык әзерләп куйгансыңдыр бит. Шушы бүләкләргә кеше күп монда, инде капчык кирәк булачак. Шуңа, җәмәгать, менә бу бүләкләрегезне тапшырыгыз. Чөнки изге никахта ул бүләк кенә түгел, ул яшьләргә ул садака булып та тора. Сезнең ярдәмнәрегез яшьләргә беренче адымнарда бик нык кирәк булачак. Шуңа тагын, әлхәмделилләһи шөкер, яшьләр белән өлгешерсез. Ләкин, нинди генә яхшы бүләк бирсәгез дә гә, бу бүләкләр бик тиз китә шул дөньядан. Ә иң озак тора торган, бозылмый торган, искерми торган бүләк, ул безнең изге теләк. Шуңа да менә бу изге теләкләрегезне бүген матур иттереп җәмәгать банкет мәҗлесендә яшьләргә әйтегез. Ике калеб арасында кайсысы бер-берсен ярата, бернинди дә гел пәрдә юк. Мин инде Айнур белән Гөлназ гомеремдә бер күрәм әле, күрәрмен тагын, күрәлмичәкмен ансы. Билгеле түгел, ләкин бу яшьләр сезнең кырыегызда гел булачаклар. Шуңа тагын сезнең күңелдән чыккан изге теләкләр, сездә булган иң хәерле догалар бүген аларга иң кирәге. Шуңа тагын матур итеп изге теләкләрегезне әйтегез. Хәзер безнең уже намаз вакыты килеп җитте, шуңа бөтенегезгә дә вакыт биреп бетереп булмый, ләкин иң якыннарга сүзне тапшырасым килә. Айнур белән Гөлназ бассагыз. Җәмәгать ишекне ябыгыз, әти. Сүзне тапшырасым килә Якуб абый белән апага. Изге теләкләр әйтергә. Ә әти юкмы? Ә вафат кем исемле? Юк. Хайдар бас инде. Мондый матур уен калдылар, бик басып тора дип. Изге теләкләрегезне әйтегез, нык итеп кочакларга теләсәгез, кочакларга ярый яшьләр. Кадерле Айнур, киленем Гөлназ. Сезне менә бу бәхетле көнегездә никах туегыздан котлыйм. Чын күңелдән. Бәхетле, акыллы, бер-берегезгә Бер-берегезне аңлап, бер-берегезгә терәк булып, кайгыда да, шатлыкта да гел бергә. Бәхетле яшәргә, татулыкта яшәргә сезгә Рәхмәт. Амин, амин. Җәмәгать, болар гына кирәк түгел бит. Бөтенебез дә амин, амин дип утырабыз әле. Все, амин, амин. Ага, матур теләкләрне әйтәбез, амин, амин дип кушылабыз. Так, абзый. Кешеләргә тазалык, тынычлык, бәхет, шатлык, бер кайгысыз, бер-берегезне яратып яшәргә язган булсын. Туганнарны, дусларны хөрмәт итеп. Берегез дә оныклар сорамадыгыз. Кирәк түгелме әллә оныклар сезгә? Оныклар, оныклар сорабыз. Әлбәттә. Все. Мин үзем балалар белән шуңа күрә балалар таза, сау булсыннар, иманлы булсыннар. Амин, амин. Хезмәт итеп, аларны шатландырып яшәсеннәр. Амин, амин, шулай булсын. Все яхшы, Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын. Җәмәгать, амин дип утырыгыз инде. Яхшы сүзне тапшырабыз, Ислам абый белән Чибәр апага. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Бер-беребезне хөрмәт итеп, зурлап, олылап, яратып, Амин, амин. Рәхмәт, апай. Бәхетле булыгыз, гомерле булыгыз, бер-берегезне хөрмәт итеп, яратып, 80 яшькә хәтле яратып хезмәт иткәч, матур-матур исән-сау таза бала үстергәнсез. Амин, амин, шулай булсын. Яхшы. Әйе. Так, ә кияүне кочакламыйсызмыни? Кияүне кочаклаулар кирәк инде. Все, амин. Җәмәгать бөтенләй үзгә сүзне биреп бетереп булмый, хәзер берәр кешегә бирә башласаң, күпкә башлыйлар. Шуңа тагын инде матур итеп банкетта котларсыз, яме? Утырсагыз була. Сүзне тапшырасым килә, Айнур сиңа. Син инде үзеңнең әти-әниеңә зур рәхмәт әйт, үстердегез, кеше иттегез дип, аннан инде Гөлназның әти-әнисенә шушындый чибәр акыллы кыз үстереп бирдегез дип майлап әйтергә кирәк. Әбине җылатып җибәрсәң, вообще яхшы була. Әти-әнидән башларга. Хөрмәтле әти-әниләр, туганнар, кадерле туганнар, кадерле дуслар, бик зур рәхмәт сезгә безнең өчен, безнең истәлекле никах көне. Син инде әти-әнигә зур рәхмәт әйт инде, үстердегез инде. Туган күршеләр Бик зур, бик зур рәхмәт сиңа, әни, мине үстергән өчен, тәрбияләгән өчен, сандыктан эчерткән өчен. Әтиемә, минем вафат булган әтиемә, Раушан улы бик зур рәхмәт. Орны оҗмахта булсын. Амин, амин. Аллаһ Тәгалә каберен нурлы кылсын, иншалла. Так, Ислам абый, Зәлия апа, сезгә бик зур рәхмәт. Монда күп әйтсәң дә булыр. Монда күп әйтәбез. Кыз үстергән өчен. Концерт, чибәр, акыллы, оста. Бик зур рәхмәт. Иншалла, иншалла. Хәзер инде Айнур ничек Гөлназ әти-әнисенә эндәшәчәксең? Аларга карап әйтте, миңа түгел. Әти бабай. Ризамы? Егетне гаиләгә кабул итеп аласызмы? Все, яхшы, әлхәмдүлилләһ. Гөлназ, синең чират. Әтиемә, үстергән өчен, белем биреп, аякка бастырган өчен рәхмәт. Бөтен туган арасында каждый честь свое воспитание, внес свое воспитание. Сезгә бик рәхмәт. Әнисе сезгә рәхмәт. Яхшы, әйбәт гаилә үстергән өчен, мине шундый ялчы хезмәт башлаган өчен сезгә. Яхшы, хәзер инде Гөлназ ничек эндәшәчәксең? Айнурның әнисенә. Все, ризамы? Кабул итеп аласызмы кызны гаиләгә? Все. Яхшы, хәзер инде яшьләр утырсагыз була. Әйдәгез, җәмәгать, догасын кылыйк. Илаһиятин әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Раббым Аллаһ, шушы әйтелгән барлык изге теләкләрне үз рәхмәтләреңә кабуллардан кылсаң иде. Шушы мәҗлестә утыручы туганнарыбызның күңелләрендә булган изге теләкләр, я Раббым Аллаһ, кабул әйләп, я Раббым Аллаһ, Айнур раббыбызга исәнлектә, саулыкта, тазалыкта, байлыкта, иман вә тәүфикъта, я Раббым Аллаһ, бәхетле, сәгадәтле гаилә булып яшәргә насыйп кылсаң иде. Раббәнә атина фид дөнья хәсәнә вә фил ахирәти хәсәнә вә кыйна газабәннар бирахмәтикә әрхәмәр рахимин. Җәмәгать, шушының белән безнең никах тәмам. Все, Айнур, можешь выдохнуть. Яхшы. Хәзер инде матур итеп фотога төшәбез сезнең белән. Без яшьләр белән монда калабыз, ә сез матур итеп артка басасыз.